Апрель айы Тукай шигърият туган тел айы. Бийик шагыйрыбызның гомере кыска булса да, ул бик бай иҗади мирас калдырган. Аның үлмәс әсәрләре безнең горурлыгыбыз. Габдулла Тукайның иҗат юлы белән Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Габдулла Тукай 1886 елның 14 апрелендә яңа стиль буенча 26 апрельдә Казан губернасының Кушлавыч авылында мулла гаиләсендә туа. Ул 5 айлык чакта әтисе Мөхәммәд Гариф хәзрәт нибары 4 яшендә булганда әнисе Биби Мәмдүдә дөнья куялар. 1892-95 елларда Габдулла Кырлайда Сәгъди агай гаиләсендә яши. Авыл мәдрәсәсенә сабакка йөри. Күп еллар узганнан соң ул Кырлай авылы минем дөньяга иң элек күзем ачылган урыным дип искә ала. 1895 елда әтисе ягыннан апасы Газизә һәм җизнәсе Галиәскәр Госмановлар Габдулланы үз яннарына Җаек, Уральск шәһәренә алдыралар. Анда булачак шагыйрь Мутыйгия мәдрәсәсендә укый. Рус классына йөри. Аның катнашында Әл-Гаср-Җадид язма журналы чыгарыла. Анда ул үзенең беренче шигырьләрен һәм мәкаләләрен, Крылов мәсьәләләренең һәм башка авторлар әсәрләренең үзе башкарган тәрҗемәләрен урнаштыра. Тукайның беренче әсәрләрендә үк милләт язмышы мәсьәләсе чагылыш таба. Татар җәмгыятен мәгариф һәм мәдәният нигезендә үстерү кирәклеге турындагы фикере милли идеология буларак яңгырый. Шагыйрь иҗатының башлангыч чорында ук сәнгатьле сүзнең әһәмиятенә зур игътибар бирелә. Тукай дин, гыйбадәт, Худайга мәхәббәт темаларына зур игътибар бирә. Аның иҗатында гыйбадәт Худайга ялвару гына түгел, кешенең ичке дөньясын чагылдырган серлелек. 1907 елда Тукай Мутыйгия мәдрәсәсеннән чыга. Бу вакытта аның популярлыгы арта. Әсәрләрнең стиле һәм теле камилләшә. Яңа формалар һәм алымнар эзләп, ул рус һәм көнбатыш Европа әдәбиятына мөрәҗәгать итә. Пушкин, Лермонтов, Байрон, Гёте, Шиллер шигырьләрен тәрҗемә кыла. Халык сөйләме, фольклор традицияләре белән җитди кызыксына башлый. 1907 елның көзендә Казанга килә. Казанны ул милли мәдәният һәм тарих бишеге дип атый. Анда Тукай Әл-Ислах газетасы тирәсендә тупланган яшьләр белән якыная. Гамәлдә әлеге басманың нәшире һәм мөхәррире язучы Фатих Әмирхан була. 1908-9 елларда Галиәскәр Камал белән берлектә Яшен сатирик журналын чыгара. 1910 елдан Ялт журналында эшли. Чынлыкта аны гомеренең ахырына кадәр җитәкли. 1912 елның август башында Тукай Казанга кайта. Хәтта рәхимсез авыру да аны иҗаттан читләштерә алмый. Бийек татар шагыйре 1913 елның 2 апрелендә яңа стиль буенча 15 апрельдә вафат була. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. Тукай иҗаты төрки телле әдәбиятлар үсешенә көчле һәм әтрафлы йогынты ясый. Казак, үзбәк, таҗик, Азербайҗан, Кыргыз, Төркмән һәм Чуваш әдәбиятлары классиклары Тукайны үз остазлары дип саныйлар. Шагыйрь образы әдәбиятта, музыкада, сынлы сәнгатьтә чагылыш тапты. Аның шигырьләре һәм поэмалар мотивлары буенча күп санлы яңа сәнгать әсәрләре иҗат